Şükür, татар шагыйрьләре булган очрашу кичәләрен караганнан соң халык шигырь яратмый, китап укымый дигән сүзләрнең дөрес түгеллегенә тагын бер кат инанасың. Бу юлда шулай булды. Халкыбызның танылган шагыйре Разил Вәлиев белән мондый очрашуга симберләр узал тутырып килде. Студент вакыттан бирле Разил әфәнденең шигырьләрен укып, җырларын инде мәңге онытылмаслык булганнан соң аларны үзебез дә җырлыйбыз. Bu bizning şəhərimiz üçün bir zor bayram buldu. Dürüstən də biz Razil Vəliyevni kütəbiz, biləbiz, biz onu okuyubuz. Залда bir генә бит арап эшләй. Бу бит ниндидер мезәкле тамаша түгел, мезәк тамашасы түгел. Кеше көлдерүче җыелган тамаша түгел бу. Монда милләт турында сөйләшәбез, без халкыбызның киләчәге турында сөйләшәбез, сүз алып барабыз. Һәм шунда халык тыңлый, бирелеп тыңлый, ул тыңлап кына калмый, уйлап көңеленә иңдерә. Шагыйрь белән мондый очрашу 6 ел элек шәһәрнең милли китапханәсендә узган иде. Ул чакта барлык тамашачыларга да урын җитмәгәнлектән, оештыручылар бу юлы очрашуны зур залы булган өлкә татар мәдәният үзәгендә үткәрергә булганнар. Бу очрашу безнең өчен күптән көтелгән очрашу иде. Безнең шушы мәдәният үзәгендә эшләүче вокаль коллективларның репертуарында һәрберсендә дә Разил абыйның җырлары бар. Менә шушы бүген җырлаган Ядкәр җырын ишеткәч, безнең тамашачы торып басты, чөнки ул бик таныш җыр алар өчен. Әдәби кичәдә шагыйрьнең төрле елларда язылган шигырьләре укылды. Аларны тамашачыларга автор гына түгел, мәдәни үзәкнең театр артистлары да укыды. Авылда хуп гали бер егет, хуп гали бер кызга өйләнә. Машиналар тынган бүген, атлар шаба, әлләлә. Әдәбият һәм сәнгать сөючеләргә яхшы билгеле. Разил Вәлиев сүзләренә язылган җырларның саны берничә дистә белән генә түгел, йөзләр белән исәпләнә. Төрле елларда язылган һәм төрле җырчылар башкарган байтак җырлар симбер сәхнәсендә бизәде. Бу көнне татарның танылган, симберләрнең яраткан шагыйрен иҗат бәйрәме белән котларга өлкәнең мәдәният министры урынбасары да килде. Ул Разил Вәлиевка министрлыкның мактау грамотасын тапшырды. Ике төбәк арасындагы иҗади хезмәттәшлекне үстерүгә керткән өчен Ульян шәһәре башлыгыннан шагыйрьгә истәлекле бүләк белән рәхмәт хаты бирелде. Гомумән, бу көнне татарның данлыклы улын иҗат кичәсе белән котларга килүчеләр кем әйтмешли чиратка бастылар. Сезнең иҗатыгыз белән күзәтеп барабыз, төпле фикерләрегезне тыңлап барабыз. Һәм һәр вакытта да сезнең һәр сүзегез, шигырьләрегездәге һәр иҗигегез уйландыра торган, милләтебез язмышы белән сугарылган. Һәм киләчәктә дә менә шушы юлыгызны дәвам итсәгез иде. Бәйрәмгә килүчеләрнең байтагы әле очрашудан чыккач та үз тәэсирләрен безнең белән дә ортаклашты. Аның шигырьләрендә мин агач яфраклары белән пәрдәвендә иштәм кебек, үләмнәрдәге шыкларны да күрәм кебек. Ваз үзәйткәндәй атак вазның ышылдавында ишетәм кебек. Бөтенсе дә бар. Менә бигрәк тә инде Ядкәр дигән җыры ул безнең яшьлеккә туры килә. Күңел кыллары бигрәк тибрәндерде. Рәхмәт аңа. Шунысы игътибарга лаек. Бүгенге шигырь бәйрәменә килүчеләрнең байтагы үзләре белән өйләреннән Разил Вәлиевнең төрле елларда чыккан китапларын да алып килгән. Очрашу буласын белгәч бик ерактан булса да килдек. Очрашырга бүгенге мәҗлескә Sıklanıma karşı, telagime karşı kitabında böyle gitti o mine. Benim de sakit tavıyla değil. Kıyaşlı Jır isimli jırlar kitabı. Onun şiirlerini biz yatlıyız, onun şiirlerine jırlar tınlıydık. Köpten indi, onun bilen şəxsi işraşası kilgən idi. Biz şunun bilen bugün bəxtli. Очрашу тәмамлангач та, чират торып күпләр шагыйрьдән автограф алды, фотога төште. Шуларны күргәч, ничек инде халык татарча сөйләшми дә, китап укымый дисең. Әгәр Татарстаннан читтәге татарлар үзләренең гореф-гадәтләрен, юлларын, телләрен сакламаса, без зур татар халкын күз алдына китерә алмас идек һәм саклый алмас идек. Татарстан инде үзләп барырга тиеш шикелле бер караганда. Әмма ләкин Татарстаннан читтә бит сезнең үзегезнең мәгариф министрлыгыгыз да юк, үзегезнең культура министрлыгыгыз да юк. Башкалары әмма мондагы халыкның энергетикасына, куәтенә, ички куәтенә, рух куәтенә сакланам шаккатан. Мен Татарстаннан читтәге татарлар белән чарышкач, мин үземә өстәмә куәт алып кайтам. 2 сәгатьтән артык барган кичәнең гармон уйнаган мизгелләрендә тамашачы да түзеп утыра алмады. Бер кватлыкта, бер яшьлектә дигәндәй биергә чыкты.
Ульяновскидан Рамис Сафин, татарлар.